Югары Яркәй авылында игелекле гомер кичерүче, хөрмәтле хезмәттәшебез Илсияр Рәмил кызы Нәбиеваны ихлас күңелдән алтын күзләр алып килгән матур гомер бәйрәме белән кайнар котлыйбыз, дип язалар безгә районның финанс идарәлеге коллективы. Илсияр Рәмил кызы Башкортстанның ямьле табигатьле Ушалы шәһәрендә туган. Югары Яркәйдәге 2нче урта мәктәбендә белем алып, арытаба Уфа шәһәренең финанс техникумында, аннары читтән торып финанс-икътисад институтында һөнәр үзләштергән. Безнең коллективка Илсияр Рәмилевна 1993 елның июль айыннан учет һәм планлаштыру буенча икътисадчы булып эшкә килеп керде. Тырыш, йөкләтелгән эшне тотрыксыз, вакытында һәм төгәл башкаруы, эшенә җаваплы карауы нәтиҗәсендә бүген ул район хакимиятенең финанс идарәлегенең баш бухгалтер урынбасары вазифасын башкара. Илсияр Рәмил кызы үз эшенең остасы. Шәхси сыйфатлары да сокланырлык аның. Сабыр холыклы, җаваплы, намуслы, коллективта һәрбер кешегә карата итәгатьле, игътибарлы. Шуңа да без аны бик якын күрәбез, яратабыз, хөрмәт итәбез. Гаиләсендә дә ул бик бәхетле. Тормыш иптәше Рәфис Суфиян улы белән сокланырлык гомер кичерәләр. Ике кызларын, Зөһрә һәм Заринаны, яхшы итеп тәрбияләп үстерделәр. Кызларның икесе дә бик уңганнар, тырышлар. Икесе дә мәктәпне алтын медальгә тәмамлап, бүгенге көндә югары уку йортларында белем алалар. Илсияр Рәмил кызының намуслы, тырыш хезмәте хөкүмәтебез тарафыннан да югары бәяләнде. 2014 елда республиканың финанс системасында югары казанышлары, күп еллык намуслы хезмәте өчен Башкортстан Республикасының финанс министрлыгының почет грамотасы белән бүләкләнде. Хөрмәтле Илсияр Рәмилевна, сезне матур гомер бәйрәмегез белән тәбрикләп, ныклы сәламәтлек, парлы тормыш, балалар кадер хөрмәте, уңышлар телибез. Якты гомер бәйрәмегез сезгә бәхет шатлыкларының иң зурысын бүләк итсен. Алдагы көннәрдә дә шулай бергә дуст, тату эшләп, уртак максатларга ирешеп, башкарган эшебезнең нәтиҗәсен күреп, югары үрләр яуларга язсын. Туган көнегез котлы булсын. Һәр көн сине котлап кояш чыксын, сине назлап җилләр исеннәр, яшәү матурлыгы яме булып, көн артыннан көннәр үтсеннәр. Күңел күгең һәр чак аяз булсын, читләп үтсен сагыш борчулар, ныклы сәламәтлек юлдаш булсын. Аннан кадерлерәк нәрсә бар? Туган көнең юбилеең белән чын күңелдән сине котлыйбыз. Сәламәтлек, шатлык, куанычлар, күңел тынычлыгы телибез. Юлларыңа ак бәхетләр яусын, шатлык балкып торсын йөзеңдә, кайгы хәсрәт баш очыңнан усын. Шул теләкләр бездән үзеңә. Ихлас теләкләр зур хөрмәт белән финанс идарәлеге коллективы. Хөрмәтле Илсияр Рәмил кызы, истәлекле күркәм гомер бәйрәмегез котлы булсын дип, тагын да сезгә дәшәбез. Эш урынын икенче гаилә диләр. Биредә бер-береңә хөрмәт, бер-береңне аңлау булганда гына уртак максатларга ирешеп була. Киләчәктә дә намуслы хезмәтегезнең җимешләрен татып, хезмәттәшләрегез белән бер юнәлештә фәһемле эш алып барып, яшәүдән ям, эшегездән тәм тап, яшәргә язсын. Җыр бүләгебез сезнең хөрмәткә яңгырый. Sağışlanma doğan gününde
ачуланма туган күнүңдө. Yıllarım ussa da, көңілің туса да, шатлықта өтсін сенің бүгінгі туған күнің. Yıllarım ussa da, көңілің туса да, шатлықта өтсін сенің бүгінгі туған күнің. Бұл дүнияның матурлығын көрсең, yaşau birle bit birgenne. Seni hürmet edip bugün bize de tebrikleybiz tuğan gününde. Tebrikleybiz tuğan gününde. Yıllarım olsa da, köngüllerim tulsa da, şatlıkta ötsün senin bugünkü tuğan günün. Yıllarım olsa da, köngüllerim tulsa da, şatlıkta ötsün senin bugünkü tuğan günün. Uzan yıllarını gayıpleme, doğru kilep varsın kurerge. Şatlıklarga gömülüp yaşasın, aldağı yoktu ömründe. Aldağı yoktu ömründe. Yıllarım olsa da, köngüllerim tulsa da, şatlıkta ötsün senin bugünkü tuğan günün. Yıllarım olsa da, köngüllerim tulsa da, şatlıkta ötsün senin bugünkü tuğan günün. Yıllarım olsa da, köngüllerim tulsa da, şatlıkta ötsün senin